Балаларга бүген азга гына булса да каләмнәрен, микрофон һәм камераларын калдырып торырга мөмкин. Бәллүр каләм конкурсы республика журналистлары өчен ел сайын көтеп алынган чара. Татарстан Республикасының журналистика өлкәсендәге Бәллүр каләм хрустальный перо конкурсы 25-нче тапкыр уздырыла. Юбилей! Безнең тармак өчен ел бик уңышлы дип саныйм. Уңышлы һәм бүген инде жылның нәтиҗәләрен һәм иң талантлы, иң тырыш журналистларны тәбрикләргә җыелдык. Бәйрәм белән барыгызны да. Конкурсның иң дәрәҗәле номинацияләренең берсе һөнәрдә иң яхшысы. Монда 444 эш килгән, җиңүчеләр 3. Татарлар газетасыннан Гөлназ Шәйхи, Интертат электрон газетасыннан Гөлнар Гарифуллина һәм безнең хезмәттәшебез Семтни тапшыру журналисты Михаил Любимов. Соңгы елларда ул хастаханәләрнең кызыл зоналарыннан истә кала торган репортажлар ясады. У меня уже вторая награда, второе перо. Бу минем икенче Бәллүр каләмем. Шуның белән җитәр. Мондый бүләкләр күбрәк яшьләргә бирелсен иде. Һөнәрдә иң яхшылары алар булырга тиеш. Быелгы конкурс безнең телеканал өчен уңышлы булды. Татарлар тапшыру алып баручысы Инсаф Абдулла журналистикага тугрылык номинациясендә җиңүче. Ел операторы Андрей Корсинский да безнең каналдан. Шаян ТВ телеканалы малай кызлары популяр блогер булып танылдылар. Профессия такая, которая не дает стоять на месте. Безнең һөнәрдә бер урында топтанып торып булмый. Күп нәрсә белсәм дә, алга барырга кирәк. Әле өйрәнәсе әйберләр шактый. Шаян ТВ карап булырсың иңшәп була. Иң яхшы район һәм шәһәр редакцияләре булып Балтач районының хезмәт газетасы һәм Казан утлары журналы танылды. Татарстаннан читтә туган телләрне саклауга зур өлеш кертүчеләр Ижауның яңарыш мәгълүмат басма үзәге. Аларның хезмәте 2021 Татарстанда туган телләр елы нәтиҗәсе буларак бәяләнде. Быел конкурска 1700 эш җибәрелгән була. Күпчелеге татар телендә. Татар телендә эшләүче журналистларны мин татар телен сакчылары дип сөйлим. Һәм алай шулай чынлап та шулай дип уйлыйм. Алар чын табигый матур телне гасырларга саклап киләләр һәм аларны укып без татарча өйрәнәбез. Тантанада төрле дәрәҗәдәге дәүләт бүләкләре бирелде. Аларны премьер-министр орынбасары Ләйлә Фазлыева тапшыра. Безнең телеканалның телеоператорлар бүлеге җитәкчесе Илгиз Вафин хәзер Татарстанның ат казанган матбугат хезмәткәре. Именно вы на передовой. Журналистлар һәр вакыт алгы сафта. Сезнең көчегез сүздә. Сүз белән кешене дәвалап та юкка чыгарып та була. Сез безнең республика ил тарихын алтын хәрефләр белән теркәп барасыз. Тантананың иң дулкынландыргыч мизгелләре Гран-прины тапшыру. И Гран-при конкурса присуждается Гарифуллину Василу Загитовичу. Васил Захит улы Гарифуллин исеме Татарстан журналистикасында соллы урын алып тора. Ул сез танып белгән күп кенә каләм ияләренең остазы, КФУ профессоры, журналист. Җиңүчегә Татарстан Республикасы президенты исеменнән Лада Грант автомобиле ачкычы тапшырылды. Бу югары бүләккә миннән лаеклы кешеләр, лаеклырак кешеләр залда бик күп, бик яхшы беләм. Ләкин инде бу бүләкне мин журналистларны әзерләүче укытучыларга, остазларыбызга булган бер ихтирам билгесе буларак кабул итәм. Быел Казан федераль университетында журналистика факультеты оешканга 60 ел. Шуңа Васил абый Гарифуллин әлеге җиңүен бергә эшләгән мөгаллимнәренә багышлады. Студентлар баралар, һәр вакыт менә быел да без инде 100-гә якын студентны беренче курска кабул иттек, журналистика юнәлеше буенча гына. Шуңа күрә әле алда эшләр бик зур. Рәхмәт, котлыйбыз. Рәхмәт сезгә. Илгиз Шәкүров, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.